Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. O'tgan darsda biz mana mat munfasil turida сөйләшкән бит. Шушы mat munfasilның тагын бер төре бар. Шу тема астына керә инде ул mat сыйлы кубра дип йөртелә. Ягъни ялгый торган, озак суза торган матларның төре. Нәрсә дигән сүз? Мәсәлән, без әйткән бит инде, әгәр дә дулкынлы хәреф һәм хәмзә аерым килсә, ул безнең мат munfasil була дигән иде. Һәм безгә инде рөхсәт ителде инде 2, 4, 5 тапкыр сузырга хәерлерәк дидек, 4 тапкыр шулай бит. Һәм монда да әгәр дә шушы даммадан соң аның астында кичкенә генә дамма килә икән, һәм шушы кичкенә генә дамма үстендә шушындай дулкын була икән, һәм аннан соң килә икән хәмзә, димәк, менә шушы мәләһу 4 тапкыр сузу хәерле булып тора. Ягъни 2 сузсаң да ярый, хата булмый, әмма хәерле инде ким дигәндә менә 4 тапкыр сузу бу яхшы хәерле төрдән булып тора инде. Монда инде рөхсәт ителә безнең 2, 4, 5, кайбер галимнәр 6 тапкыр да ярый дип әйтәләр инде. Һәм монда да ва хува юхавируху ана, менә шулай ук даммы кичкенә генә вау килде, аның өстендә дулкын килде һәм хәмзә аерым сүздә. Димәк, монда хәерле 4 тапкыр сузсак. Һәм монда да шулай ук кәсрәдән соң нәрсә дидек? Шушындый билге килә икән, ул безнең инде кәсрәне 2 тапкыр сузуны аңлата дидек, шулай бит. Әмма монда әле шушы билге өстендә дулкын да тора. Шушы дулкын булгач, аннан соң килә икән хәмзә, безгә ким дигәндә хәерле булып тора 4 тапкыр сузырга. Әйткәнемчә, тагын кабатлыйм инде, 2 генә сузсак та ярый. Әмма хәерлерәк, саваплырак дигәндә тулырак 4 тапкыр сузсак инде, яки 5. Бихи ахада. Менә бу булды инде безнең шундый кичкенә генә бер кагыйдә, мат сыйлы кубра дип атала. Безнең инде хәзер мат арид кагыйдәсе бар. Мат арид безнең татар телендә инде мат арид дип з белән дә әйтәләр, мат арид дип тә аталар. Бу 4нче төп мат кагыйдәләренә керә. Мат арид нәрсә дигән сүз? Ул чираклы мат дип атала инде. Чираклы яки үзең ялсый торган мат. Ничек итеп үзең? Ягъни аят ахырында безгә туктарга кирәк бит инде, тын алырга. Шушы ахыргы аятта сүздә диек инде, әгәр дә мат хәрефләре килә икән, без ахыргы хәрефкә сәкен куеп, шушы матлы хәрефне 2, 4 яки 6 мәртәбә сузып туктыйбыз. Мәсәлән, мәәб. Шушы б хәрефен без сәкенләштерәбез. Ни өчен? Чөнки аят ахырында мат арид. Мат арид дигән сүз шушы чираклы сәкен ясау дигән сүз. Һәм безнең анда килде суза торган хәреф. Бер нәрсә дидек? Сузыла торган хәрефләр килсә, ягъни алиф, я, вау. Әгәр дә анда суза торган хәреф килми икән, алиф тә, я дә, у да юк икән, ул вакытта инде сузылмый. Һәм монда да мәәб 2 тапкыр сузсак та ярый. Ярый 4 тапкыр сузсак та ярый 6 тапкыр да. Мәәб. Кадир. Ягъни шушы тәнвиннәр юкка чыга, чөнки мат арид сәкенләштерәбез. Әл-буруҗ. Сәкенләштерәбез, кәсре юкка чыга, моны инде мат арид ясыйбыз, сәкенләштерәбез. Һәм шушы мат хәрефләрен инде без үз теләгебез белән 2, 4 яки 6 тапкыр сузабыз. Хәзер без Кураннан мисаллар алып китербез. Мәсәлән, без әйткән бит, менә бу кагыйдәне үтәчәкбез дип, менә бу мат арид. Аят ахырында яки тын битеп үзебез сәкенләштерсәк тә шул ук мат арид була. Мәсәлән, килде суза торган хәреф. Ул безнең алиф. Аның алдына фәтха. Кул а'узу би раббин нас.
Монда мәт арыз була. Без монда инде 2, 4 яки 6 тапкыр суза алабыз. Мәликиннәс. Әгәр дә монда 2 тапкыр алдык икән сузуны, калган аятларда да шул кагыйдә буенча бару хәерле. Алимнәр шулай таләп итәләр. Мәсәлән, монда 4 итеп алдың икән, бираббиннәс. Монда да шулай 4-не тотырга кирәк. Мәликиннәс, илаһиннәс, мин шәррил вәсвәсил ханнәс. 2-не алдың икән, бөтенесендә дә 2-шәрне сузасың инде. Менә бу аят ахырында шушы бөтенесе кәсере шулай бит. Син инде аны сәкенләштереп, мәт арыз ясыйсың. Әмма бу була безнең шушы мәт хәрефләрендә әлиф булган. Мәсәлән, без үскәрәк менсә Фәләк сүрәсенә. Менә без күрәбез. Монда инде мәт арыз ясап булмый. Ни өчен? Чөнки суза торган әлиф тә, вау да, я да юк. Шулаймы? Кул аузу бираббил фәләқ. Ягъни монда калькалаштырып, туктыйбыз сәкенләштереп. Шулаймы? Мин шәрри ма халақ. Монда инде суза торган хәрефләр юк безнең. Мәт хәрефләре. Әлиф тә, вау да, я да тормый. Шуңа күрә без монда сәкенләштереп, калькалаштырып кына туктыйбыз. Иза вақаб. Нәфәсәти фил уқад. Аңладыгызмы? Һәм тагын бер мисал алып китик. Мәсәлән, Кафирун сүрәсендә. Гадәттә нәрсә дик? Мәт арид ул безнең аят ахырында килә. Вакф төрләренә дә кертәләр әле аны. Чөнки вакф ул туктау. Без бит аят ахырында туктыйбыз, шулаймы? Менә монда кул я айюхал кафирун. 2, 4, 6 тапкыр суза алабыз. Монда инде нунны сәкенләштерәбез. Мәт арыз ясыйбыз. Кафирун. Та'будун. Там бер кабатлыйм. Әгәр дә 2 дип алып китте икән, шушы мәт арызны бөтенсендә дә 2-шәр сузырга кирәк инде. Валиядин. Менә монда мәт арыз ясыйбыз, шулаймы? Чөнки мәт хәрефе килә инде. Менә бу булды безнең 4-нче төп мәт хәрефләренең кагыйдәсе. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагъфирука ва атубу илейк.